Торатау итәгендә Караван һарай. Ырымбурда яшәүсе милләттәшләребез Башкортстанда республика дәүләтчелеге гомумән илдең федерализм бишеге булган изге йорттың күсермәһен эшләтергә ниятләнә. Чөнки әле күрше өлкәлә урнашкан изге йорттың нибары мәсете генә бездән карамакта тиюлар, ә калган биналар федераль структураларга бирелгән. Күсермә кору урынын да улар юкка гына хайламаган. Торатау менән Караван һарайды нимә бәйләй? Илдар Байбулатов күрше өлкәлә яшәүсе милләттәшләребез белән сорашты. Кайсы милләткә ошамак готовый проект булды дип уйлыйм. Безнең алда ябай гына документ түгел, ә Караван һарайның борынгы архитектура проекты. Ул 19-нчы буатта билдәле рус архитекторы Александр Брюллов тарафынан төшерелгән. Проекттың күсермәһе үзенең төп нөсхәһеннән бер дә аерылмай, чөнки борынгы бина был кагыйдә һәр сантиметрга тиклем язылган. Безнең көндәргә тиклем хакланган тарихи мираска Ырымбурда яшәүче Яңа Биловтар юлыккан. 12 асышка өлгәшү өчен уларга удайлы вакыт архивтарда актарырга туры килгән. Барыгламында төшерелгән һәр бер миллиметрына тиклем күрдегезме? Тәдәрән нидә икән? Монда нисә миллиметр икән? Барыла төшерелгән. Монда күпме икән төшерелгән? Проект буенча Караван һарайда Башкорт мишәр гаскәри идаралыгы, Башкорт балалары училищеһе, манаралы мәчет һәм төрле остаханалар урнаштырырга тиеш була. Әмма төзелештә башлыча халкыбыз күрсәтүлгән корпуста бүген бөтенләй башка кешеләр файдалана. Әйтәйек, төп бина федераль структуралар карамагында. Шул урындагы башкортлар ошо проектка нигезләнеп, тагыла бер Караван һарайды Торатау итәгендә төзергә тәкъдим итәм. Әгәр дә 200 ел буена Ырымбур өлкәһендә был Караван һарай белән куллана алмайбыз икән, 200-дән һуң уны куллана алабызмы, юкмы? Был Караван һарай калай утырасак, ул федеральный собственностьта тора, памятник культура бит инде был. Шулай булгас, ул торган урында тора ул. Аның копияһын, менә ошының копияһын без тәкъдим итәбез менә ошында төтергә. Нидән Каһәмтүрәнең авылы 18 генә километр. Бергә барыгла бар бит инде ул. Шулай булгас, менә әле әйтәләр бит геопарк төзебез дип шунда. Әйдәгез, менә проекты бар кулыбызда. Тәдәрәһенә тиклем ул тиз төзелә. Ишембай районында тәкъдим ителгән урында дини берләшмә вәкилләре осраклы гына хайламаган. Чөнки тарихтан билдәле булуынча Торатау менән Караван һарайда 1812 елгы Ватан һугышы бәйләй. Караван һарай менән кызыклы инде бу һугышта. Шул һугышта мәрхүм булган башкортларга ошо Караван һарайда истәлек итеп төзиләр. Шуңа күрә башкорт халкына инде бүгенге көндә ул һугыш чорында 2 урын белгертеп тора. Ул Торатау тауы һәм Ырымбур калаһында булган Караван һарай. 19-нчы буаттың архитектура кылмарты халыктарды берләштерүче, рухиятты байтоучы төп үзәкләрнең беренә әверелгән. Шуңа Ырымбурга килүче һәркем Караван һарайды күрмәйсә, хаклануын белдермәйсә кайтмай. Әмма милләтебез хоты бүген үзе лә курсалауга мохтаҗ. Тыштан ялтырап торһа ла, эстән күп кенә бүлмәләр ярым ебрек хәлдә калган. Әлеге вакытта тарихи комплекс Башкортстан менән Ырымбур өлкәһенең уртак йорты һаналам. Әмма республика бүген мәчет урынлашкан бина мәңгенә файдаланырга хокуклы. Әлбәттә, Ырымбур башкортлары өчен бер гына җитмәй. Хатта шул ук документларда хаклау өчен дә аерым бүлмә кирәк. Уны карау төп корпуста кайбер урындар емерелеп бара. Ләкин федераль кимәлдәге тарихи мәдәни хомарткалы рәсми кагыйдәһез бер кадакта кагарга ярамай. Шу комплекс янында мәктәп булган, бер гимназия булган. Үзебезнең теге халык ошында спокойно килеп, үзебезнең балаларга берәк ниләр булган дигән музей үзебезнең булган дип, шуңа күрә әзәк дигән әси. Иртәнсәк, обед вакытында, кис вакытында адан әйтәләр инде хәзер инде туктаттылар, адан әйтмәйләр урысларга охшамай, йоклатмай тиме нимәкә әйтеп туктатып куйдылар инде. Әлеге вакытта урындагы асаба башкортлар майданнарда арттыру ниятеме янам. Моның өчен улар хаттар язып, төрле министрлык һәм ведомство тупһаларын тапай. Әйткәндә 5 ел элек Башкортстан ярдәме менән мәчеттә ремонт эшләре башкарылган. Өстәмә бүлмәләр бирелгән соракта урындагы башкортлар республика ярдәмен ала өмет итәм. Бер төрле лә икеләнмәенчә әйтәләм, безнең ата-бабайлар бик катышкандар ошо йортты халырга, Караван һарайды халырга. Унан һуң Сәгыйть Мөрәсев тә минең олатайым. Шулай булгас, кулдан кулга, телдән телгә, аңдан аңга, йөрәктән йөрәккә күсеп килгән аманат безнең Караван һарай. Монда һәр вакыт киләбез, башкортларда осратырга була бит инде. Гөлимә апай менә якташыбыз, ул һәр вакыт ихлас итеп каршы ала.
төрле башкорт яңалыктары менән дә танышабыз, аралашабыз. Республика башлыгы Ради Хабиров күптән түгел Караунһарай тарихи архитектура комплексының 175 еллыгын билдәләү турында указга кул куйды. Документка ярашлы быел юбилей саралары Башкортостанда ла Ырымбур өлкәһендә лә узачак. Ырымбурым хәтәр замандарда башкортыма булдың башкала. Алыштырмам башка шәһәрләргә. Кызыктырмай мине башкалар. Илдар Байбулатов, Вадим Исламов, Роман Мукуфа, Адна яңалыктары.